Бу дөньядан иртә киткәннәренең үтәлмичә калган хыялларын китап итсәк, каләм сынар иде, сыкрау кисеп җанын. Сөюне дә белми киткәннәренең җырланмыйча калган бәхет җырын тасмаларга салсак, тыңлый алмас, елар идек учка кысып бәгыр кылын. Яшәүне дә белми киткән сабыйларның яңгырамыйча калган тавышларын кыңгырауга кушсак, тынар иде аналарның салып сагышларын. Бу дөньяда яшәү белән үлем аермасын тик киткәннәр салыр бизмәннәргә. Үлгәннәрдән сора, дияр идем. Бу дөньядан туйдым дигәннәргә.